Larımız. Mene gruppaga только чисто продукт taşıtam. Krandan даже şey de sürmeyeyim. Mene gördünüz mü? Уңышка ирешер өчен көнле эшләргә кирәк. Артист теге җырладында җырлап кына түгел, теге сәхнәдә җырлау белән сәхнә арты тормышы ул бер тормыш мин сезгә күрсәтәм. Әле скребс. Кызлар, барыгызга да сәламнар. Менә бу минем кызларым, җырчы кызым Гөлзада, биюче кызым Лияна, биюче кызым Зарина. Алар менә бөтен кием, ашау сорауларын, киемнәрне һәрберсен рәткә алып, иләрне алып кайтып, юып, ütüкләп, һәрберсен барлап торалар. Монда инде минем пишмак. Аккышым. Син бизәнеп утырасың. Мин нигә бәхетле? Миңа Аллаһ Тәала шундый матур, акыллы, сабыр, тәрбияле хатын бирде. Менә ул шундый матур булганга, тәрбияле булганга, ул шундый мөлаим булганга, сабыр булганга, мин бәхетле, минем тормыш, минем язмыш, минем иҗатым барсы да тора Резидадан. Аллага шөкер, матур яшибез. Вот киләчәктә дә матур яшик, матур да уңышлар. Киттем дальше. Рәхмәт сиңа. Ике малай бүләк иткән өчен тагын бер ике кыз көтәм. Киттек дальше. Раил белән 98 елдан 2002 елга кадәр Леногорск музыка училищесында укыдык. Бүгенге көндә дә дуслык дәвам итә. Мин артист дип йолдызланып, әллә кем булып күккә сикермәдем. Менә дуслар белән һәр вакытта да бергә һәм алар мине һәр вакытта да поддержать итәргә килә. Алар мине сулыштан аңлый. Biz bugün piramidega alıp geldik 5 tonna aparat, bütün aparat bizdeki. Hem sizge kürseten. Hem yigitler nişik çıkanın. Bir tuğan önükeşim Türkimde bar nerseşin ul cevap biri. Aparaturu için, ekran için. Mene bu ekranlar, mene bu aparatını barsa da bizdeki. Bu benim önükeşim Fidail. İki tuğan önükeşim Ramil. Allah barsa da mindeşli tuğanlarım. Ravil kile gitarist, iki tuğanın keşim. Busa Dusmalay, traktorist yigit. Hem şuna karamasdan, men şu bizge yardım ettirge kile.